Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Республикабыз авылларында үз эшләрен башлап җибәрүчеләр, уңышлы фермерлар аз түгел. Кичкенә авылларда үз хуҗалыклары белән яшәп калучылар аеруча зур ихтирамга лаек. Шундый хөрмәтле кешеләр яшәгән Арча районы Илдус авылыннан репортажны хәбәрчебез Ания Гыйбадуллина әзерләде. Берничә генә урамлык Илдус авылын якын тирәдә яхшы беләләр. Ел сайын үсенте алырга килә торган даими бакчачылары да бар. Бу штамповый король, моны халык бик ярата. Бу сердцене бик постоянно алалар. Бер хатын әйтә белән әйтә, ни ди, "Кайсыгызда помидор калды, помидор мөшегән ди инде. Миндә калды ди инде, помидор күп бит инде." Помидор ашыгып бирдем. İkinci günü o bana күпмедер акча алып килгән. Мин аны тәгаенен әйтеп бирә белмим. Менә шул акчаны кулыма тотуга, менә шундый ни йөгерде миңа. Шундый идея дип әйтим мен инде. Бара әле әйтәм, юк кына җирдән бәрабер дә акча эшләп булган ни ачылды инде миңа теге. Портал ачылды шикелле дип әйтим инде. Менә шуннан помидор утырттык, аннан соң кәбестә утырттык. Birinci yılını şol pomidor kəbistəni sattıq. Ondan kilələr, kişiyə nəsə kirək şunu arttırabız diye mənə hazır evrüstürəbiz. Bugünkü gündə bizdən 42 türlü assortiment үсентеләребез бар. Теплицадан тыш йорт тирәсе дә яшелчә, җиләк, агач, чәчәк үсентеләре белән тулган. Рамиля апаның төп таянышы Рәдис абый. Шуңа да гаилә эше елдан-ел киңрәк кылачала. Рәдис гомере буе бөтен сүземне коплап яшәде. Эшегез кайчан башланды сезнең? Безнең эш бетми дә ул, круглый год бара ул. Менә хәзер без рассаданы сатабыз июнь ахырларында. Хәзерәк нидә инде сериягә. Шуннан июнь, август biz бәрәңгеләр, пешәннәр, шундый хайваннарга азык әзерләү белән үтә. Шуннан ноябрьдә ящикларның эшләренә пленка кагабыз. Декабрьдә аннан бутылкалар кисәбез, соутлар әзерлибез. Моннан бушаган соутларны дезинфекцировать итеп жуабыз. Бәрабер әзерлек бара. И шуннан декабрь бетә. Январьда инде уже декабрь ахырларында уже орлыклары кайту турында уйлыйбыз инде. Январьда уже эш башланды инде. Быелгы яз азагы салкын булу сәбәпле, аларга үсентеләр сорап килүчеләр тагын да күбрәк булган. Иң яхшыларын үстереп сатасы килә бит менә. Үзебезнең уйлаган юк инде, кыш җитәме безнең анда, юкмы? Бәрабер дә яхшы товар бирәсе килә халыкка. Соңгы елларда бик җәйләр бигесе булды, шунлыктан кеше хәзер бик остарды кабак дыня белән арбуз утыртырга. Аларны да үстереп бирми хәл юк инде безнең. Авыл җире булгач, теплицадан тышта эшләр җитәрлек. Дүрттән калган юк инде. Теплица булганда да авыл кешесен үзен чамалыйсыз. Дүрттән калган юк инде. Хайваннарны карарга кирәк. Рәдис сату белән йөри. Рәдискә товарны тияргә кирәк. Бер вакытны ала. Барлыгы ничә сорт помидор бар сездә? Быел 16 төрле сорт помидор утырттык. Сынап карыйсызмы сыңаларны, өйрәнәсезме сез нинди сортның? Обязательно. Булай теге моның помидоры зур икән, моның пачкасында дип кенә утырту юк. Без Рәдис ул якка бик строгий. Башта алып үстереп карыйбыз, помидорны ничек бирә, ул менә башта атыйды өйрәнәбез, аннан соң гына халыкка тәкъдим итәбез. Бу чәчәклектә хуш исләрдән башлар әйләнә. Рамиля апа, сез яшелчәләр генә түгел, чәчәкләр һәм җиләкләр дә үстерәсез икән. Әйе. Бакча чәчәксез мотор булмый бит инде ул. Авыл кешесенең матурлыкка да карашы башка төрле. Үзе тырышлык куйган хезмәт җимеше аеруча матур, татлы була. Хакимҗановлар бер үсентеләр әзерләү белән генә тукталып калмый. Дару үләннәре запасын туплый башлаганнар инде алар. Быел нәрсәләр җыярга өлгердегез инде сез? Быел май аенда кышыткан җыдык. Майский кышыткан. Иң файдалы чагы инде аның, әйме? Әйе. Ул самый витаминга бай вакыты. Быел җыйганнан кышыткан бар безнең. Менә медуница дигән баллы үлән дип татыйбыз инде. Бу үлән бик файдалы. Именно май аенда чәчәк аткан вакытында җыярга тырышабыз. Бу үләннең файдасы үпкә белән авырткан кешегә, бронхит, ларингит, канны чистарта инде. Әрем җыелды. Әремнең файдасы зур.
Аны сыңарыкта җыеп була инде. Була. Ну, май айында җыйганны әлеге дә баягы шул бер сүз. Сами витаминга күп вакытта дип җыярга тырышабыз инде. Сезнең якларда күпме соң менә шундый дару үләннәре? Күп. Бездә бик күп дару үләннәре. Бөтенесен дә белеп бетерү мөмкин түгел аны. Ну, без үзебез белгәннәрне җыябыз, яратабыз дару үләннәре җыярга. Тиздән Себер көҗию эшенә дә керешәчәкләр. Рамилә ханым белән Рәдис абый бер ул һәм бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Оныкларга сөенеп туймыйлар. Җай чыкканда кайтып ярдәм итеп тора балалары. Балалар булышмасалар, үзебезнең көчтә җитмәсе бәлкем. Ну, эшләргә була. Балаларга калса бигрәк булыр инде. Бу һөнәребез. Халык безнең авылына килеп, күреп, матурлыгына сокланып, безгә расада алган җирдән килеп, бик яратып китәләр. Авыл яши, без риза шушында калганыма да үкенмим. Рәдис тә икебез шушы авылда тудык, икебез дә шушы авылныкы. Аллага шөкердән башка мин әллә ни артык сүз дә әйтә алмыйм. Авылны тырыш һәм төрле яктан сәләтле кешеләр яшәтә. Бу апалар җир җимереп эшли һәм аяклары талганчы бии, җырлый да алалар икән. 2020 елда Илдус авылының 100 еллыгына багышлап 5 кеше 2 сәгать ярымлык концерт куялар алар. Шул вакыттан үз төркемнәре иешеп киткән. Менә без уйламаганда авылыбызның 100 еллык концертын куярга уйлагачтын. Үшебез шулай бергәләшеп киңәштек тә, әйдәгез әле кызлар, безнең сәләтебез бар, юк түгел. Әйдәгез әле иешеп, Зүбәрҗәт дигән фольклор триосы иештирик дидек. Бу безнең фольклорыбызның иешеп, булай итеп йөрүебез, ул безнең җан тынычлыгыбыз өчен, күңел тынычлыгыбыз өчен генә дә түгел. Бу безгә, балаларыбызга үрнәк булсын өчен. Менә авылыбызның исемен югалтмас өчен, аның кичкенә генә безнең авылны күреп торасыз инде, ул бөтен җиргә таралган авыл түгел. Ну, Илдус авылы кызлары дигән исемне дә күтәреп алыр өчен дә эшләнгән эш булды инде. Безнең иң беренче булып шушы алмагачлар җыры башкардык без шул концертта, авылның 100 еллыгына багышланган концертта, һәм бу алмагачлар җыры белән без бик күп авылларда концертларда катнаштык. Халык бик җылы, матур кабул итте. Бер концерттан да калмаска тырышабыз. Җырлавыбыз да матур чыга инде безнең. Менә теләп җырлап йөрибез инде. Сабан туйларда дан җырлана торган хатын-кыз хезмәт батырлары әнә шундый була икән. Кызлар, карагыз әле мондагы матурлыкны. Кызлар, әйдәгез бер җырлыйк. Ания Гыйбадуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.